дуслар! Сәлем! Тылсымлы рәсем дәресенә рәхим итегез. Дусларым, кара каргаларны яз кышлары дип йөртәләр. Тагыналар сөйләшә һәм кешегә ияләшә белә икән. Әйдәгез, бүген аларны без пумалалар һәм акварель буяулар белән генә түгел, кулларыбыз белән дә ясап карыйк. Башладык. Бу рәсемне ясау өчен безгә кара, кызгылт сары, ак төстәге гуаш буяулар, акварель буяулар, губка, пумалалар, стакан белән су һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек губканы алып, кәгазь битен дымландырабыз. Иң зур пумаланы алып, фон ясыйбыз. Ашык яшел төсне кулланабыз. Аннары сары төсне сайлыйбыз. Рәсемне шулай өске почмактан башлап, диагональ буенча буяу аңа хәрәкәт билгеләре бирәчәк. Кәгазегез кибеп китсә, аны дымландырып алырга да мөмкин. Хәзер кура җиләге төсендәге матур акварель буяуны кулланабыз. Рәсемнең фоны әзер. Хәзер бераз шаярып алабыз. Кулларыбызны кара буяуга буйыбыз. Иң зур пумаланы алып, уч төбебезне һәм бармакларыбызны карага буйыбыз. Кулны рәсемгә куябыз. Менә шундый матур эз барлыкка килде. Хәзер икенче кулыбызны да буярга вакыт килеп җитте. Без бармакларыбызны һәм уч төбебезне карага буйыбыз. Һәм Әлфия апа күрсәткәнчә, кулыгызның изен калдырырга тырышыгыз. Мондый куллар белән рәсем ясап булмый, аларны юып килергә кирәк. Сез карга турында видео карый торыгыз. Бу кара карга. Ул ала карганың якын туганы. Тик оннан айырмалы буларак, кара карга җыйнак гәүдәле. Аның гәүдә озынлыгы 50 см, авырлыгы нибары 400 грамм. Кара карга исеменнән үк күренгәнчә кап-кара төстә. Бу кошлар бер-берсе белән каркылдап сөйләшә. Кара карга ялгыз торырга яраткан ала каргалардан айырмалы буларак зур булмаган төркемнәрдә яши. Төркем башы итеп иң акыллы һәм көчле кара карга сайлана. Аны башка каргалар тыңлый һәм хөрмәт итә. Кара каргаларны шәһәрдә, авылда, урман алачыкларында очратырга мөмкин. Кара каргалар бик тугры кошлар. Алар үзләренә гомерлеккә пар сайлый һәм аның белән бер дә аерылышмый. Март башында кара каргалар ботак чыбыклардан, кипкән үләннәрдән, балчыктан оя кыра. Ояларын биектә, агачның иң очында төзи. Шулай итеп туачак балаларын дошманнарыннан саклый. Кыргый табигатьтә алар шактый. Кара каргага ябалак һәм бөркет кебек йырткыч кошлар, төлке, бүре, аю кебек хайваннар һөҗүм итәргә мөмкин. Апрель аенда әни кош иң күбе 6 яшел йомырка сала. 20 көннән йомыркалардан кеп-кечкенә, тәннәре каурый белән капланмаган карга балалары чыга. Әни кош ояда балаларын саклый, әти кош аларга азык ташый. Инде бер айдан нәни кошлар үсеп, ядан да чыгып китә. Яшь кара каргалар бер төркемгә җыела һәм бергәләшеп, болын кырларда бөҗәкләр аулый башлый. Үсә төшкәч, төрле кортлар, кондызлар һәм башка бөҗәкләр белән туклана. Вак кимерүчеләр,
әкәм-төкәмнәр ашый. Кара каргалар күчмә кышлар. Безнең якларда яз һәм җәй айларын үткәргәч, көз уртасында алар җылы якларга, Кара диңгез буена, Урта Азияга һәм Төньяк Африкага очып китә. Кара каргалар уртача 4 ел яши. Әмма Бөек Британияда 23 яшьлек кара карга да табылган. Кара карга матур гына түгел, бик акыллы да. Азык табу өчен ул кул астындагы теләсә нинди әйбердән файдалана ала. Тагын бу кош авыр хәлдә югалып калмый. Көз көне йырткыч җәнлекләр тарафыннан җәрәхәтләнеп, җылы якка очып китә алмаса, ачык тәрәзә аша кешеләрнең иләренә очып керә. Һәм яңа хуҗалары белән канатлары ныгыганчы яшәп тора икән. Менә шундый акыллы кош икән ул безнең кара каргабыз. Без дәвам итәбез. Уртача зурлыктагы пумаланы алып, кара гуаш белән карганың башын ясыйбыз. Күзе булырга тиешле өлешен буямыйча калдырабыз. Хәзер инде кошның гәүдәсен ясыйбыз. Ул овал формасында. Хәзер карганың койрыгын ясарга да вакыт килеп җитте. Карганың койрыгындагы кауриларны төрле зурлыкта ясагыз. Алай кошыгыз тагын да матуррак килеп чыгар. Дуслар, сез инде аңлагансыздыр. Безнең шаярыбыз бушка гына булмады. Без бу матур кошның канатларын ясаганбыз икән бит. Кызгылт сары төсне алып, уртача зурлыктагы пумала белән карганың томшыгын һәм тәпиләрен ясыйбыз. Нечкә пумаланы алып, кара төс белән карганың күзен ясап бетерәбез. Хәзер ак төс һәм нечкә пумала белән карганың кауриларын һәм кояш нурлары төшкән урыннарын билгелибез. Дуслар, әгәр дә теләгегез булса, аскы каурыны ясап бетерергә дә мөмкин. Менә шундый матур карга килеп чыкты.